Исәнмесез, Фәгыйлә? Сезгә шалтыратам әле, бик борчылып. Менә хәзер өйдә утырам, көннәр буе, төннәр буе. Чаллы шәһәреннән мин. Ирем дә өйдә утыра, 2 балам да мәктәптә укыйлар. Көне буе сугышып туя алмыйлар, алар да мәктәп дәресләренә дә хәзерлисләр бар, мәктәптә дистанционный өйрәнәләр. Бер нәрсә аңламыйм, башым ката алар белән. Әле өйдә көннозын ашарга пешерәм, көннозын, иртәдән кичкә кадәр. Тагын нәрсә пешерим дип башым әйләнә. Ичмасам кибетенә дә чыгып булмый. Бер чыгып кергәндә бөтенесен алып та булмый. Иремә дә ярарга кирәк. Тәмнерәген пешер инде, бусын пешер инде ди. Мин нәрсә генә пешереп бетерим. Үземдә арып беттем инде. Үземне карарга вакыт юк. Алда инде ашарга пешерәдерим дә китеп барадырым эшенә. Китеп барадырым башка җиргә. Иптәш кызларым белән очраша идем. Фитнеска йөри идем. Хәзер фитнеска да барып булмый, аны ята абонементым алган килеш. Шул кадәр арыдым бу ситуациядән. Бу самоизоляция кайчан бетә бу? Арытты бу самоизоляция. Ана тагын кычкырыша башлыйлар инде хәзер балалар, әле тормаганнар, хәзер торалар, мәктәп дәресләре башлана. Нишләргә миңа менә? Фәгыйлә, ничек кенә ярдәм итә аласыз икән? Психология ярдәмнәре юкмы ул хәзер? Нәрсә дияргә дә юк инде менә тырнакларым да инде 2 ай ясатмаган. Ул тырнакларны барып ясаткач та күңелләр күтәрелеп китә иде. Нишләргә дә белгән юк. Алда менә кибеттә кешеләргә матур киемнәр тәкъдим итеп, шул хәтле матур иттереп киенеп, ясанып, үз-үземне кеше иттереп йөри идем. Хәзер инде ирем дә карамый торгандыр миңа. Ул да инде суынды миңа менә, салкынайды карашлары. Ниндидер миннән җин күрә башлады ахырысы инде. Белмим инде, ирем белән бөтенләй кышкышып бетмәсәк. Көнозын бит плита янында торам. Көнозын моны сорыйлар, тегене сорыйлар, балалар да һаман нервыга тияләр. Ул инде дәресләрен әйтәсе дә юк. Менә Фәгыйлә ханым миңа нишләргә бу ситуациядә, нишләргә? Әле кайнанам шалтырата көндә, моны эшләдеңме, тегене эшләдеңме, балаларга вирус тимәсен, мондый нәрсә эшләп кара, тегендәй нәрсә эшләп кара. Инде минем хәлем бетте, түзәрлегем калмады. Менә шундый ситуациягә кая барырга? Әйтегез әле, зинһар, кая барырга? Хәерле көн, Фәгыйлә. Миңа да психолог буларак соңгы арада шушындый иштәлектәге сораулар белән мөрәҗәгать итүчеләр җитешәйде. Пандемия чорында өйдә утырганда, ничек үзеңне һәм гаиләне саклап калырга, ничек акылдан язмаска? Минем кыска һәм бик җайлы киңәшләрем сезгә файдалы булыр дип уйлыйм, хөрмәтле ханым һәм кадерле дуслар. Беренчедән, көндәлек режимны саклап калырга тырышыгыз. Йокыдан торгач, барбер эшкә барасы юк әле дип, киенмичә, юынмичә, чәчне тарамыйча йөрмәгез. Чөнки болай йөрү ул депрессиягә илтүче туры юл. Шуңа күрә көндәлек планыгызны төзеп, киенеп, үзегезне тәртипкә китереп, көнне шулай башлап җибәрсәгез, көнегез файдалы һәм нәтиҗәле узачак. Әлбәттә, физик активлык турында да онытмагыз. Көн дәвамында йога күнегүләре, физзарядка, скакалкадан сикерү, сулыш техникалары куллану бик файдалы. Монда инде гаилә әгъзаларын да җәлеп итсәгез, бу бигрәк тә кызыклы һәм күңелле булачак. Туклану режимы турында да әйтеп китәсем килә. Итле һәм алкоголь ризыкларыннан баш тартырга яки кимитергә тырышыгыз. Чөнки булар агрессия китереп чыгара торган азыклар. Өйдә утырганда инде булар бигрәк тә актуаль әйбер, шулай бит. Үзегезнең хисләрегезгә һәм уй кичерешләрегезгә, эмоцияларыгызга игътибарлы булыгыз, дуслар. Әлбәттә, илдәге шушы күренеш бездә бик күп билгесезлек һәм курку хисләре уята, ә бу үз чиратында агрессиягә һәм ачуга китерә. Һәм еш кына шулай була да, без гомуми хәлгә булган ачуыбызны якыннарыбыздан алабыз. Шуңа күрә, әгәр дә сезне нинди дә булса ачу я агрессия биләп ала икән, моңа игътибарлы булыгыз. Моның каян һәм нәрсәдән килеп чыкканы турында уйлагыз. Көн дәвамында хисләр көндәлек алып баруда бик файдалы. Үзегезнең нәрсә турында уйлаганыгызны, нәрсәгә ачуыгыз килгәнлегезне, я булмаса бүтән төрле эмоцияларыгызны язып барыгыз. Шәхси чикләр турында да әйтеп китәсем килә, дуслар. Самоизоляциядә өйдә утырганда һәркемнең аерым гына калырга мөмкинлеге һәм урыны булырга тиеш. Бу инде шартлар булмаса, нинди дә булса бүлмәнең бер почмагы,
Я нинди дә булса бер вакыт шул турыда утырып сөйләшегез һәм аны билгеләп куегыз. Һәр гаилә моңарчы нинди дә булса үзенең кануннары һәм язылмаган кагыйдәләре белән яшәгән, шулай бит. Хәзер инде тышкы шартлар үзгәрү сәбәпле шушы кагыйдәләрне киридән карарга вакыт җитте, дуслар. Шуңа күрә утырып, балаларыгыз, ирегез белән менә шушы кагыйдәләрне, яңа кагыйдәләр кертегез. Әгәр дә аз ашарга пешерү сезнең өстә генә булган икән, моннан соң монда инде балаларны һәм ирегезне дә җәлеп итегез. Бергәләп әзерләсәгез азыкны, сезгә дә җиңел булачак, ирегезгә дә күңелле булачак. Ләкин моның өчен балаларыгызны һәм ирегезне мактарга һәм аларга рәхмәт әйтергә онытмагыз. Әгәр дә көн дәвамында я булмаса кичкә бик арыйсыз икән, үзегезнең инде булса начар хисләр биреп ала икән, битегезне, кулыгызны салкын су белән юу, душка керү, ваннага керү, менә булар барысы да сезгә ярдәм итәр дип уйлыйм, дуслар. Дистанцион уку турында да берничә сүз әйтеп китәсем килә. Бу инде бик авыр һәм билгесез күренеш хәзер безнең өчен, шуңа күрә моның өчен бик артык борчылмагыз. Бер сезнең генә балаларыгыз андый хәлдә түгел. Бу бөтен ил буенча. Шуңа күрә ситуацияне һәм хәлне ничек бар шулай кабул итеп, тыныч кына үткәреп җибәрегез. Кадерле дуслар, әгәр дә сезгә инде бу киңәшләр генә булышмый икән, үзегезгә нинди дә булса чит кешенең ярдәме кирәген тоясыз икән, профессиональ психологларга ярдәмгә мөрәҗәгать итегез. Сәламәт һәм тыныч булыгыз.